Selam dostlar, эфирда музыкаль кайма хит парады. Сезнең белән мин, Айсылу Лерон. Исемең матур кемнәр куйган диләр мәле. Бүгенге чыгарылышыбызны тулысы белән исемнәргә багышларга булдык. Хит парадта катнашучы җырчыларның исемнәре нәрсә аңлата? Адашларын еш очраталармы? Исемне аларга кем кушкан? Бу сорауларга җавап алдагы минутларда. Киттек. 15-нче урынга Мираж җырына төшерелгән клипы белән Гөлназ Батталова килеп керә. Гөлназ исеме шактый киң таралган. Исемнең нәрсә аңлатуы да сер түгел. Назлы гөл, гөл кебек назлы дисәң дә була. Ә бу исемне йөрткән кызларның холкы турында сүз кузгатсаң, төрле чыганаклар төрле мәгълүмат бирә. Шулай да Гөлназларны берләштерүче уртак берничә сыйфат бар икән. Мәсәлән, алар кечкенәдән үк мөстәкыйль булып үсәләр. Һәм күп кенә яшьтәшләреннән аермалы буларак Гөлназлар максатсыз яши алмый. Шуңа өстәп үзләре үк көйләгән расписание буенча яшәргә омтыла икән. Инде сезне хит парадның беренче Гөлназына бирик. Sular aksa, söndürüp uşakna basarma. Belki esse yakınlardan Jeli parday kuke aşarma. Sanalar katıladın ya, Uz maksatına sin doğru kal. Alda yol ağır bolsa da Başka nasalarga aşıkma. İlgilengen şartla barıp bara, Yanıtınlar orada barır izlerden yandırda. Miras bulap kalkan ata babaday, Balam barısı yoldan biz atlıyız olga. Yazgı saf jir bular dawa, Jil bilen mehabet darala. Su yakın tufrak hem hava, Her vakit yeneşe bularlar. Mağjizaga tulu dünya, Ümitimni uğraşıya. Alda yol ağır bulsa da Başkana soylarga aşıkma. İlgilengen şartla barıp bara, Yanıtınlar orada barır izlerden yandırda. Miras bulap kalkan ata babaday, Balam barısı yoldan biz atlıyız olga tapa. İlgilengen şartla barıp bara, Yanıtınlar orada barır izlerden yandırda. Miras bulap kalkan ata babaday, Balam barısı yoldan biz atlıyız olga. Mucizaga to'la dunyo, Ümitimni uğraşıya. Alda yol ağır bulsa da Başkana soylarga aşıkma. İlgilengen şartla barıp bara, Yanıtınlar orada barır izlerden yandırda. Miras bulap kalkan
Дөрес юлдан баручы, айык акыллы. Бу мәгънәгә ия исем Ришат. Хит парадыбызда Ришат исемле җырчыбыз берәү генә, ул да булса 14нче урынга килеп кергән Ришат Фазлыәхмәтов. Бу исем шулай ук кеше хылкына тәэсир итми калмый. Әйтик, Ришатларның һәммәсе дә башта 7 кат үлчи, аннары гына 1 кат кисә. Шулай алар таныш булмаган кешеләрнең ышанычын тиз арада яулап алырга сәләтле икән. Минемчә, җырчы өчен соңгы сыйфат аеруча актуаль. Ришат Фазлыәхмәтов бу юлы безгә көткәнсеңдер әткәй җырын бүләк итә. Күткәнсеңдер әткәй, кайталмадым. Читтә йөртте язмыш юлларын. Сиңа атап җырым язылмады. Ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән сайын Yışkırasın ətkəy düşlərimə Sağışlarım diyə yürəgimə Qaytıb bulum ilə kin ötkənigə Qaytan sayın bizini Qarşı ala Üy qarşında özgən miləşək Sağınabız seni barımızda Kirək şaqda jilmik ingəşək Yıllar ötkən sayın aqıl kirək Yışkırasın ətkəy düşlərimə Sağışlarım diyə yürəgimə Qaytıb bulum ilə kin ötkənigə Ömür uzayırıp şit şiirlerde Dünya kuvup şirilip zamanıma Bəxilligin sırap qalalmadı Ukinip yaşayıp şuğa famanıda Yıllar ötken sayın akıl kirək Yışkırasın ətkəy düşlərimə Sağışlarım diyə yürəgimə Qaytıb bulum ilə kin ötkənigə Qaytıb bulum ilə kin ötkənigə Татар эстрадасында кабатланучы исемнәре бик күп, менә Алимә, бер генә, Алимә Сафина. Җырчы кыз миңа исеменең сырын чиште бит әле. Баксаң, башта кызга Алинә дигән исем биргән булганнар. Тик еш авыру сәбәпле Алинә исемен башкасына алыштырырга дигән карарга киләләр. Шунда булачак җырчы үзенә үзе Алимә исемен сайлый. Мәгънәсе дә әйбәт, Галимә дигәнне аңлата. Сирәк исем булгангадыр инде Алимәнең бер дә адашларын очратканы юк икән.
Үзеңне бердән-бер итеп хис итү үзе бер рәхәттер инде ул. Галимә Сафина, 13-нче урын. Күзләрем, йөзләрем гөле балкый көлә, гашык булуларымны бар дөнья белә. Шатлык нурын, бәхетем булып тугансың, мәхәббәтеңне сакла. Көннәрем, төннәрем бул син янымда, син янда чагымда рәхәт тагында. Назларыңны күмеп кенә яшәтәле син, өметләремне акла. Көннәр үтә алайда, көннәр үтә былайда, син янымда чакларымда күңелләре шулайда. Гомер үтә алайда, гомер үтә былайда, яратышып яшәгәндә рәхәт икән шулайда. Көннәр үтә алайда, көннәр үтә былайда, син янымда чакларымда күңелләре шулайда. Гомер үтә алайда, гомер үтә былайда, яратышып яшәгәндә рәхәт икән шулайда. Жырларым, уйларым гел синең хакта, күгәрченнәр гөрләшәләр без бергә чакта. Балкыттыра һәр чак кояш күңел күгендә, яннарымда сине барда. Назларым, язларым тик сиңа гына, елмаялар күзләремдә тик сиңа гына. Шатлык белән тулы булыр синең көннәрең, яннарымда мине барда. Көннәр үтә алайда, көннәр үтә былайда, син янымда чакларымда күңелләре шулайда. Рамил Әймәддиновка исем сайлаганда абыйсы Радик белән аваздаш булсын дигәннәр. Радик һәм Рамил. Радигын белмим, менә Рамил гарәпчәдән мөгъҗизалы көчкә ия дигәнне аңлата. Җырчы егет үз исемен бик ярата. Шул ук вакытта үзенә тагын берничә исем ошый икән. Максут, Муса, Фарух, Азиза һәм Аидов. Балаларыма исемнәрне әнә шулар арасыннан сайлаячакмын ди ул. Бу атнада мөгъҗизалы егетебез 12-нче урында. Күңлем акар бер теге, зәңгәр күктәй күзләрең, кышкы сафлык бар үзеңдә шуннан нурлы йөзләрең. Күңлем акар бер теге, зәңгәр күктәй күзләрең, кышкы сафлык бар үзеңдә шуннан нурлы йөзләр. Күреп туй алмый күзләрем, кесене йөрик күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туй алмый күзләрем, кесене йөрик күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Бергә дуслар! Шарык бию, куллар белән биебез. Менә шулай! Серләремне сиңа шишәм ятка таралмаганга, йөрәгемне сиңа бирәм синсез тыралмаганга. Серләремне сиңа шишәм ятка таралмаганга, йөрәгемне сиңа бирәм синсез тыралмаганга. Туй алмый күзләрем, кесене йөрик күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Күреп туй алмый күзләрем, кесене йөрик күзләп торышылыр. Тапсам җирдән сиңа бирәм тигезләп. Айгөл Рахимова малай булып туган булса, Булат буласы булган. Бу исемне әти-әнисе күптән әзерләп торган икән. Тик нәтиҗәдә кыз бала тугач, бәлки Эльвира яисә Эльмира кушып микән дип тә башлатып алганнар. Ул арада бабай кеше Айгөл кушыгыз дигән. Шулай иткәннәрдән Айгөл дип кушулары бу очракта дөрес тә булган икән, чөнки әлеге исем кызларга шоу-бизнес өлкәсендә уңышларга ирешергә ярдәм итә. Һәр хәлдә исем белгечләре әнә шундый фикердә. Айгөл Рахимова һәм 11-нче урын. Suyu bilen alıp kilidin күңелгә язылар. Кол йөрәгемдә сиңа урыны бар. Кол минем янымда, сөй мине тагында. Мин бәхетле бу дөньяда, син янымда
Alina Әхмәт шыныға исемне әнисе дә, әтисе дә, хәтта әби бабасы да қошмый. Ничек Алина булган соң дисәгез, тарихы булайрак аның. Алинаның әнисе яшь чагында Николай Петрович һәм Раиса Дмитриевна җитәкчелек иткән ансамбльгә йөргән. Кыз бала туасын белгәч, булачак әни башта Ралина исеменә туктала. Тик моны белеп алган Николай Петрович Раиса Дмитриевнага ишарә ясап, безнең бер райыбыз бар бит инде. Кызың Алина булсын дигән. Хөрмәтле җитәкчесенең фикерен кире какмыйча, яңа туган сабыйга шулай итеп Алина исемен кушалар. Менә бит нинди тарих. Сез уңайыннан бу хит-парадыбызның икенче Алинасы, тик соңгысы түгел. Жайылған күнімізде, елмаю yüzü бізде, әттиәнни отырасыз, ем беріп түрі бізде. Рәхмет әттиәнни дейбіз, туған жанлы итім бізні үстірген әрігізге. Әйе шол, шулай шол, үстірген әрігізге. Әйе шол, шулай шол, үстірген әрігізге. Biz қойғыда сыналғанбыз, әр біріміз туған үшін үллерлік туғандарбыз. Апа сіңіл үнне абый бірсінен бірсі шәпшаны қойя қойсаңа да ярай. Әйе шол, шулай шол, қойя қойсаңа да ярай. Әйе шол, шулай шол, қойя қойсаңа да ярай. Әйе шол, шулай шол, қойя қойсаңа да ярай. Кіләбізді жырлыйбызда, билет қолларымызда. Китек Шаян концертқа. Шамхай, Рамиль Шарапов, Дина һәм Рафаэл Атыбовлар, Кредит юмор театры, Закир Шахабан, Ландыш, Мунча ташы һәм башкалар. Танылган җырчылар, плюс көчле юмористлар. Шаян концерт. 21 апрель, филармония, 247-43-6+. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлық банка. Зур концерт! Сезон ябылышы. Бүтін татар эстрадасы бір сәхнәдә. Бары бір күн. Лейсан Гимаева, Эльмира Сулейманова, Илназ Бах, Ирка Ландыш, Мөнир Рахмаев, Рифат Зарипов, Гүзәл Уразова, Айрат Ильясов, Гөлназ Сафарова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 20 апрель, Уникс, 297-43-77. 6+. Мөгәйен эстрадабызда иң үзенчәлекле исем ияләре Зинира белән Ризат Рамазановлардыр. Исемнәре эстрадада гына түгел, Татарстан һәм аннан читтә дә сирәк очрый. Хәзер бу исемнәрнең тарихын да белеп алыйк әле. Әйтик, Ризатка исемен әбисе кушкан. Авылда алар икәү генә. Зинирага исемне әтисе биргән. Мәгънәләренә килгәндә, Ризат әллә шаярып, әллә чынлап, минем исемем итальяннарның ризоттосыннан алынган диде. Зинира исеме исә шәрык чәчәге дигән мәгънәгә ия икән. Мондый сирәк исем ияләре билгеле адашларын да сирәк очрата. Мәсәлән, Зинир үз гомерендә адашы белән беренче тапкыр Марий Эл Республикасының Бәрәңге районында таныша. Ризат күптән түгел Арча районы Кенәр авылында яшәүче бер яшь парны илһамландырып киткән. Концерттан соң алар яңа туган балаларына Ризат дип кушканнар. Җиңелгенә бирелмидер яшәүләре аңлашып. Үпкәлисе дә килгәли бер-береңә кайвакыт.
гаепler, гаепler. Ukka, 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 ukkalama. Ukka, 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 ukkalama. Ukkalama, ukkalama. Ukkalama. Ukka, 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 ukkalama. Ukka, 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 ukkalama. Ukkalama, ukkalama. Ukkalama. Gülşaşak Gimaeva desem, seyirsinip koyar dege şulaymy. Çünkü estradımızda Gimaeva leysen gene bar. Baksan ul şütten gene Gülşaşak bulmay kalgan. Enisi tuası kızına ene şunda isim äzirlep koygan bulgan. Tek neticede isimni Ätisi kuşa. Bek populyar leysen isimin turmuşta biz еш ışratabız. Nega mena şunda isim kuştular eken dep aptırap yürgen şaklары da bulgan eken leysennin. Koya barsam da, koya okutsam da leysenler buarlıq edi. Үзүмө шактан сирек исимдер ошый. Кызларыбызга да исим сойлағанда шундай фикирде булдык. Үлкен кызыбыз Таңсылуу кичкенеси Зифа болду деп ортаклашты жырчы. Лейсеннер көп десек те, бүгүнкү хит парадта син лейсен бирөө гына 8-нчи орун. Bildim dünyada sen barın hem min ağından nasip yarım seni küttüm. Bir gene qaradın gözüme sihri qaraş süzsüz gene aşık ettin. Qaynar suyu uşağında dürlep yanı gırkem senin bilen birge. Tatlı suyu utrağında qalıyıq biz məngüge qalıyıq ikev gene. Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngüge qalıyıq ikev gene. Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngüge qalıyıq ikev gene qalıyıq ikev gene. Qarашың irkeli canımna Sizem tılsımlı nazını Sulışında Benim yürek hazır seni Sen tek birden birim öttüm yazmışımda Qaynar suyu uşağında dürlep yanı gırkem senin bilen birge. Tatlı suyu utrağında qalıyıq biz məngüge qalıyıq ikev gene. Güzel Urazova hit paradımızın 7-nчи урынына minip жетті. Жырчының исеме шынлыкта башкачарак языла икән. Гүзел дә түгел, Гүзел икән. Бу исемне Уразовага әтисе кушкан булган. Әлеге исем ияләренә нинди сыйфатлар хассың? Беренчедән, гүзәлләрнең энергиялары тошып тора. Шул вакытта аларның фантазияләре дә бик яхшы эшли. Креатив идея кирәк булса, икеләнмичә гүзәл исемле кызларга мөрәҗәгать итә аласыз. Хәер, Гүзәл Уразова үзе мондый фразаларга бик ышанып бетми. Исемгә генә карап, кеше халкын билеп булмый дигән фикердә ул. Бәлки шулайдыр да. Дәвам итик. 7-нче урын. Мәхәббәт ул назлы яңгыр кебек, сагыш борчуларың юдыра. Кирәк икән шашын хисләре белән, башкайларың тамам җуйдыра. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабан давылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабан давылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәтне аңлап булмый һич тә, көтмәсәң дә килеп җитә ул. Чуалта синең уйларыңны, сиздермичә синнән китә ул. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабан давылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай.
Кырыштай нык. Кайсы исем әнә шундый мәгънәгә ия? Әлбәттә инде Булат исеме. Безнең хит-парадта барандый Кырыштай нык исемле егет Булат Нәҗипов. Булат исемле егетләр күп тә түгел, аз да түгел. Тик җырчы егет адашларын һаман сайын очратып тора икән. Кая гына барсам да Булат исемле кеше очрый үземә ди ул. Сүз уңаеннан Булатлар куйган максатларына ирешмичә калмый диләр. Хит-парадның беренче баскычына менәм дигән икән Булат, димәк нәкъ шулай булачак. Менә күрерсез. Әлегә 6нчы урын. Син җаным икән, йөрәгемә сир иткән. Сине сагынган чагымда чәчкәләр тотып киләм. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Юк дидең дә син, әйләнеп кире киттең. Мин гаепле түгел җаным, йөрәк син диеп типтең. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Тадам! Хәзер сүзебез тагын бер Рамил турында булачак. Монысы хит-парадның икенче Рамиле булыр. Рамил Галимҗанов. Рамил исемле кешеләр нинди була? Комфорт шартларны яратса да, алар ял көннәрен барлык уңайлыклары булган шәһәрдә түгел, табигать кочагында уздырырга тырыша. Рамил исемле кешеләр өчен җан тынычлыгы беренче урында тора. Дөресме, юкмы? Сез танышларыгыз белән чагыштыра торган арада 5нче урынга күчик. Рамил Галимҗанов. Кадерлем бейеп кенә, сөеп кенә. Бергә булсак бәхетләре килер елеп кенә. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Икәү генә бер бөтен, син ул яшәү өметен. Йөрәк түрләрен яулаган, син минем мәхәббәтем. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Безнең уйларыбыз, безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларыбыз. Аучылык алихәсе. Әнә шундый мәгънәдәге исем кайсы җырчыда? Белмисезме? Диана да әлбәттә. Диана Таҗетдинова да. Исемне аңа заманасына туры китереп әнисе кушкан булган. Җырчы кыз Дианаларны бик еш очратмасам да, күргән белгәннәре минем кебек үк кызу характерлы ди. Шулай ук бу исем ияләре бик яхшы хуҗабикәләр дә икән әле. Карьеристка булмасалар да, Дианаларның матди хәлләре ничектер мөгъҗизалы рәвештә зарланырлык булмый. Хәтта киресенчә. Бүген исемдә клипы белән Диана 4нче урынга килеп урнашты. Язлар килде, күңелләрдә ташкан, исерәм мин, шомарт исем.
şu Isingdeme erkem yazgı kişiler Tevgi suyu, tevgi übüşü Taң attırgan şaklar kapatıp da Kötken şaklar kabat kureşü Şımır şeşek atkan yazgı kişte Bulle gittin güller beylemi Mehabetten isirip yirgen şaklar Kütüp algan suyu beyremi Isingdeme erkem yazgı kişiler Tevgi suyu, tevgi übüşü Taң attırgan şaklar kapatıp da Kötken şaklar kabat kureşü Кет паратның эшлеген Фирдус Тимаев ашып җибәрә. Исемен аңа әтисе куша. Мәгънәсе оҗмах бакчасы. Бигрәк матур шулай бит. Тик килешерсез Фирдус исеме киң таралыш тапмаган. Шуңа да җырчы адашларын сирәк очрата. Бу исемгә хас уртак сыйфат тик тормаслык һәм һәр вакыт хәрәкәттә булырга омтылу. Минемчә, бу дөреслеккә туры килә. Кайсыгызның әле Фирдус Тимаевның тик кенә басып торганын күргәне бар. Фирдусның үзенә исә Раян, Рамазан, Рамзан, Мөхәммәд кебек мөселман исемнәр ошый. Улына да ул күптән ошатып йөргән Раян исемен сайлаган. Инде сүзне үзенә бирик. Alıştırmam seni berkimge Nur bulup bal kisin günilde Yerek durum senin eşinle Tolsun vardır suyuk eşinde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimde min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Бигрәк шәп җыр. Кем җырлый бу җырны, әби? Базаннан bir kolxozник, Фирдус Табаев дигән малай. Demek Rabbim şulay yaratkan Özü seni mina karatkan Ömür bu yoklik yeneşe Bәхет bir deyip neşe Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimle min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerimle min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minin küngülde Тапшыруыбызны Гөлназ исемле җырчыбыздан башлаган идек. Тагын бер Гөлназыбызга чират җитте бит әле. Гөлназ Халикова. Бу исем ияләренең уртак сыйфатларын табу авыр дип әйткән идем инде. Монда Гөлназның кайсы ел фасылында тууы зур роль уйный икән. Әйтик, җәйге Гөлназ лидер булырга сәләтле. Кышкы Гөлназ кызу канлы була, ә менә Гөлназ Халикова кебек көз көне туганнары стабильлеккә омтыла. Бу әлбәттә яхшы сыйфат, тик хит-парад өчен түгел. Хит-парад ул ярыш, һәм бу очракта стабиль беренче булса гына яхшы. Әлегә икенче урын. Йылдызлы төннәрем мин сездән Сорадым йылдызның яктысын Ялвардым күкләргә тик җирдә Табалдым җанымның яртысын Бер назга, бер хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Куркытмый салкыны кышларының Күңелем мәңгелек ясыман Миннән дә бәхетле бер кем юк Янымда һәр вакыт син булсаң Бер назга, бер хискә
Чараларның беренче урынында Алина исемле җырчыбыз. Алина Сафиуллина юк кирәкми клипы белән һәммәсен дә артта калдырды. Афәрин. Заманында модага кирип барган Алина исемен җырчыга әнисе кушкан. Хәзер без әнә шул моданың нәтиҗәсен татыйбыз. Алиналар күп. Татар эстрадасында гына да ким дигәндә Алина исемле 5-6 җырчы бар. Шунысы кызык. Аларны бер-берсе белән бутап булмый. Бәлки холыклары ошагандыр, анысын белмим. Тик иҗатлары һәрберсенең үзенчә матур һәм күңелгә ятышлы. Бүген без Алина Сафиуллинага алкышлыйбыз. Яңадан башлыйк әле дисең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Исеме җисеменә туры киләделәр. Безнең җырчыларыбызга да исемнәре килешеп тора кебек. Шулай җәмәгать, исем сайлау җиңелеш түгел. Бу очракта акыл белән эш итәргә һәм модага артык иярмәскә кирәктер. Бүгенге чыгарылышта йолдызларыбызның исемнәре турында күбрәк белдек. Бу мәгълүмат сезгә исем сайлаганда ярдәм итәр дип уйлыйм. Әлегә сау буллашыр вакыт. Сезнең белән мин Айсылу булдым. Очрашырбыз.